Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда мин Айгөл Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Мен барам, теге зебрадан алар, миңа кышкырталар, туктамыйлар, миңа басып торга тиеш. 9 ай ішінде республикада 100-ге якын җәяүленең гомере өзелде. Инспекторлар белән рейдка хәбәрчебез чыкты. Балыкчыларны һаман таба алмыйлар. Масштаблы эзләүләрдә безнең иҗат төркеме катнашты. Республикада минем яраткан балалар табибы бәйгесе башланды. Интернет аша һәркем тавыш бирә ала. Бүген шәһәрдә перехват операциясын игълан иттеләр. АК машинасын урлаганнар. Инспекторлар шәһәр эчендә әлеге автомобильне тапмады, әмма постта торганда башка кагыйдә бозу очракларын теркәде. Рейдта безнең хәбәрчебездә булды. При движении надо включать габаритный ближний свет фар, противотуманные фары и дневные ходовые огни. Руль артына утырган хатын-кыз әллә оныткан, әллә машина утларын хабызырга кирәклеген бөтенләй белмәгән. Хәзер караңгы тиз төшә, җәяүлеләр автомобильне күрмәскә дә мөмкин. Бу юлы автоледи кисәтү белән генә котылды. Икенче шәһәрдәшебезне дә фарларын хабызмаган өчен туктаттылар. Өстәвенә ул куркынычсызлык каешында каптырмаган, иминiyet полисын таба алмады. Штрафом будет за страховку 800 рублей. В течение 20 дней 400 рублей. Господи боже мой. Ирод эшке эшләр идарәсендә табиб булып эшлим ди. Яклау эзләп өлкән сержантка да шалтыратып карады, әмма файдасыз. Идарәдә эшли дигән таныклыгының срогы 1998 елда чыккан, ә ул һаман да чакыруга ашыгам дип белдерде. Спешу вам, быстрее, вызвали сейчас вот на вызов в больницу. Барысы да ашыга, руль артына күптән түгел генә утыручылар да. Хатын-кыз җәяүлегә юл бирергә кирәк дип тапмаган, күрмәдем дип акланды ул. Вы что, ничего не уступаете? Да. Получается, у вас слева направо пешеход переходил по улице Усманова. Җәяүлеләрне күрмәүчеләр бүген күп булды. Зебра барлыгын да беләләр. Юл билгеләре дә куелган. Быел республикада 78 җәяүленең гомере өзелде. Өчесе балалар. Балалар өчен дә куркыныч, зурлар өчен дә куркыныч. Бөтен кешегә дә. Машинага утыргасын икән, правильно соблюдать керек. Бывало, один раз я к маме на работу ходила, и меня чуть машина не сдавила. Мне было очень страшно. На зебре было? Да, вон там. Ну, опасно, страшно. Машина может не остановиться. Мондый кагыйдә бозган өчен штраф күләме 1500 сумны тәшкил итә. Әмма кайчакта аның бәясе күпкә кыйммәтрәк булырга мөмкин. Һәлакәткә эләгмәсен өчен белгечләр җәяүлеләргә яктырткыч элементлар кулланырга киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Югалган балыкчыларны эзләү дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, 8 октябрьдә Тука районының Кырыныш авылы янында 2 ир-ат югалган иде. Берсенең үле гәүдәсен коткаручылар узган ял көннәрендә тапты. 21 октябрь көнне тагын 2 балыкчы юкка чыкты. Менә 3 атна инде әлеге Бермуд эчпишмагында аларны туганнары һәм коткаручылар эзли. Югалган балыкчыларны иртә таңнан эзли башладылар. Кемдер кимәдә, кемдер яр буйлап җәяү. Туганнары һәм коткаручыларга эшит кайгыга битараф түгел кешеләр дә кушылды. Снегурлар гаиләсе узган җомгадан бу көнгә кадәр туганнары Николайны эзли. Ул балыкка 21 октябрь көнне дусты белән чыгып китә. Төш турысында хатынына шалтырата, шуннан соң элемтәгә чыкмый. Якыннарына шул гына мәгълүм. Кичә эзләүчеләргә Николайның дуслары да килеп кушылган. Барысы да аптырашты. Ничек итеп 2 олы ир-ат чалт аяз көнне суда югалырга мөмкин? Он рыбачил, но он как бы... Ул алайык башын югалтып балык тотмый иде. Баргалы иде, әмма закка түгел, чөнки өйдә гарип балалары бар. Машина да гел кирәк бит. Эзләүчеләрнең үз карталары бар, анда караган урыннарын теркәп баралар. Кимәне Сергей Беклянның гәүдәсен һәм аның иптәшенең курткасын камышлар эченнән тапканнар. Судмед экспертлар мәйеттә көч куллану эзләре юк дип белдерә. Әмма туганнары моның бәхетсезлек очрагы булуына ышанмыйлар. Так, вот сейчас мы находимся вот здесь, в этом месте. Это остров вот напротив как раз нас. Здесь была найдена лодка. Вот здесь чуть-чуть выше было найдено тело Сергея Белоконь. От винта. Елга өстән яхшы күренә. Кимәне нәкъ менә вертолеттагылар күреп алган. Балыкчылар югалырдай барлык урыннар кат-кат тикшерелгән, әмма бер нәрсә дә табылмаган. Балыкчылар батканны килгәч кенә белдем кешеләрдән. Шуннан соң булышырга булдым эзләргә. Иртәгә самолет белән һәм су астыннан эзләүне дәвам итәләр. Ә ял көннәренә киң масштаблы эзләү эшләре оештырылачак. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бер шәһәрдәшебез күршесенең аяк киемен үзләштергән, ә икенчесе урланган акчаларны бәдрәфкә ташлаган. Алар уйламыйча эшләнгән җинаятләре өчен 2 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм булдылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
Шәһәрдәшебез озак уйлап тормыйча күршесенең кроссовкаларын һәм ботинкаларын урлый. Аяк киемнәренең иясе полициягә мөрәҗәгать итә. Вакыйга ГЭС бистәсендәге тулай торакта була. По словам подозреваемого, в тот вечер он возвращался домой в состоянии алкогольного опьянения, увидел, что стоят ботинки и кроссовки, и взял их. Похищенный подозреваемый вернул. Стоимость ботинок и кроссовок в общей сложности оценивается на сумму 2600 рублей. Гаеплене озак эзләмиләр, ул күршедә генә яшәгән. 32 яшьлек ир-ат элек җинаять җаваплылыгына тартылмаган. Ә менә икенче шәһәрдәшебез хукук сакчыларына яхшы таныш. Эта кража произошла в раздевалке одного из заводов города. В женской раздевалке произошла течь, и чтобы ее устранить, был приглашен слесарь-сантехник. Молодой человек, устраняя неполадку, заметил, что в женской раздевалке шкафчики открыты. Он воспользовался этим обстоятельством и похитил из шкафчиков 4 работниц деньги. Хезмәткәр каракны күргәч сантехник бәдрәфкә йөгерә һәм акчаларны шунда ташлый. 5000 сумны су белән бергә агыза. Аларны кулланмаса да китерелгән зыянны барыбер кайтарырга туры киләчәк. 2 каракка да 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдә караңгы почмаклар саны кимеде. Иң караңгы урыннарның берсенә 18-нче комплекстагы җәяүлеләр зонасына ут кертелде. Биредә 900 метр арага 32 багана куйдылар. Әлеге җәяүлеләр юлы 1,5 миллион сумга төште. Чаллылар бу көнне күптәннән көттеләр. Зарланучылар күп булды. Чөнки бу юлдан шатлык яшьләр үзәгенә балалар йөри. Караңгы җирдә укучыларга түгел, олы кешегә дә куркыныч. Здесь ночью вообще страшно ходить, тут только бегать. Хорошо вот сделали около 17:01, там светло, а так я бегом пробегаю. Страшновато. Здесь очень темно. И детям, наверное, все-таки страшно, я думаю, возвращаться домой. Еще будем работать. Әле алда эшләр бар. Җиңүнең 40 еллыгы урамында тагын бер аралыкны яктыртабыз. Туберкулез диспансеры янында суварга табада юл караңгы. Караңгы тыкрыкларга ут кертү эше план буенча һәр елны башкарыла. Быел Чаллыда 1500-нан артык яктырткыч куелган. Бу промышленность зонасы, Җиңү паркы, Тукай яр буе урамы. Белгечләр фикеренчә, яңа фонарьлар матур да, куркынычсыз да. Алар булгач, җинаятьләр һәм юл транспорт фаҗигаләре саны кими. Бүгеннән минем яраткан балалар табибы исемле бәйге башланды. Интернет аша тавыш бирү 30 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Иң яхшы табибны 2000 белгеч арасыннан сайлаячаклар. Бәйгедә республиканың 63 медучреждениесе вәкиле катнаша. Бу чара беренче тапкыр моннан 6 ел элек Казанда үткәрелгән иде. Шуннан соң аңа башка шәһәрләрдә кушылды. Победа в этом конкурсе значила для меня очень много. Ул җиңү минем өчен бик зур әһәмияткә ия булды. Беренчедән, бу бик зур дәрәҗә. Икенчедән, минем хезмәтемнең нәтиҗәсе. Ул миңа ышаныч һәм көч өстәде. Һөнәрне дөрес сайлаганмын. Тавыш бирүдә һәркем катнаша ала. Моның өчен интернетта минем яраткан балалар табибы бәйгесе сайтына керергә кирәк. Тавыш бирүдә Казан, Яр-Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт шәһәрләре һәм районнар катнаша. Нәтиҗәдә 34 лауреат билгеле булачак. Җиңүчегә иң яраткан балалар табибы исемен һәм чит илгә юллама бирелә. Париж, Прага, Берлин, Амстердам, Хельсинки, Ярим премия хуҗасы үзе сайлап ала. Икенче урынга санаторийга юллама каралган. Калган лауреатларны истәлекле бүләкләр көтә. Бүләкләү тантанасы 6 декабрь көнне Казанда була. Бүгенгә менә шулар, без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.